Математика фәннәр патшасы дип әйткән немец галиме Фридрих Гаусс. Математиканы тырышып өйрәнсәгез, әлеге сүзләрнең мәгънәсен тагын да яхшырак аңларсыз. Исәнмесез балалар, уңышлы көннәр, күтәренке кәефләр сезгә. Математика дәресен башлыйбыз. Балалар, сез укырга ничә минут киләсез? Әйе, кемдер 10 минутта, кемдер 15 минут, кемдер 30 минутта килә. Бу нәрсә белән бәйле соң? Бик дөрес балалар. Бу безнең гимназия белән И арасындагы ераклыкка бәйле. Бу ераклыкны нәрсә белән үлчиләр? Афәрин укучылар. Бик дөрес. Якынрак араларны метрларда, ерак араларны километр белән. Автомобиль юллары һәм тимер юлларның озынлыкларын трак пунктлар арасындагы ераклыкларны үлчәү өчен километр дип атала торган озынлык үлчәү берәмлеген кулланалар. Километр сүзен кыскартып, ныктасыз гына километр дип язу каралган. Бу сүз безгә француз теленнән кергән. Кило һәм метр дигән ике тамырдан тора. Кило 1000 дигәнне аңлата, димәк километр 1000 метр дигән сүз. Экраннарга карап китик. Җирнең уртача радиусы 6378 километр. Җирнең поляр радиусы 6356 километр. Җир әйләнәсе 40008 километр тәшкил итә. Машина, самолет, поезд яки башка транспорт белән хәрәкәт итәбез, йөрибез икән, без күп чакрым километр юл үтәбез. 1 километр 1000 метр дигән сүз ул. Дециметр белән карасак, 10,000 дигән сүз. 1 километр 100,000 сантиметр. 1 километрда миллион миллиметр. Тәрәзәдән күз ташлап, урамга карасак, безнең спорт мәйданчыгын күрербез. Аны бер тапкыр әйләнеп чыксак, шулай ук 1 километр юл үтербез. Укучылар, ераклык үлчәү берәмлеге километр белән танышып чыктык. Сезне онлайн дәресенең практик өлешендә көтеп калам.